Наши друзья. У меня вопрос к нашим наблюдателям. Все в порядке? Отлеплять все билеты. Вот Рустам этим только и занимается сегодня. Я сегодня заслуженный отлепитель. Это точно. Конечно же, эләгеп калган билетларны барысын да төшерәбез. Еще какие-то вопросы, пожелания? Все нормально? Все нормально? Все Друзья, нормально. Ну что, вот и настал самый главный момент. Сейчас мы узнаем счастливого обладателя автомобиля «Лада Гранта». Но мы должны сейчас убрать детей отсюда всех. Пожалуйста, балалар. Дорогие дети, пожалуйста, давайте спустимся со сцены. Мин дә сәхнәгә менәргә рөхсәтме? Разрешаю. Ну что ж, друзья, настают самые главные моменты сегодняшнего мероприятия, сегодняшнего розыгрыша. Буквально через какие-то минуты кто-то из вас уедет на этом прямо суперском автомобиле от компании «МГАЗ». Друзья, у меня вопрос к вам. Поднимите, пожалуйста, руки те, кто хочет выиграть автомобиль! Так нечестно. Неужели шушы 3000 кешедән 30 гына автомобиль тели? Неужели другие не хотят? Кто хочет автомобиль? Мин тоже күтәрәм на всякий случай, но билетым юк. Эх, увы, но кемдер чынлап та бүген бик бәхетле булып, шушы зәп-зәңгәр төстәге Лада Гранта автомобиленә утырып, аның ачкычларын генераль директордан алып, матур итеп өенә җырлый-җырлый кайтып китәчәк. Аннан соң әле концерт карый. Матур итеп безнең артистларыбызга кул чаба, машинасына утырып карый. Һәм инде, әлбәттә, иң бәхетле кеше итеп үзен бүген тоя, тою гына түгел, чынлап та бәхетле кеше бүген монда. Кемдер ул? Шушы сезнең арада иң бәхетле кеше. Кто самый счастливый человек? Друзья! Точно! Әз менә шундый халык. Мин аңлыйм инде монда кул күтәрүсе менә инде кеше һәрберсе бисмилла, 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 миңа, миңа, миңа дип тора. Әлбәттә, барыбыз да телибез инде автомобиль отарга. Белмим инде, кемдер автомобиль отарга тора. Мин инде Айдар Галимовны карарга дип көтеп торам мин. Потому что миндә билет юк. И потому что минем яраткан җырчы. Чынлап та шулай, кемдер яраткан җырчысы белән бүген киләнәчәк, ә кемдер машинага утырып кайтып китәчәк. Ничек кенә булса да, дуслар, без МГАЗга рәхмәт әйтәбез һәм бер-беребезгә бәхет телик әле. Чынлап та, кешегә бәхет теләгәндә үзеңнең бәхетең артып китә дип әйтәләр. Шуңа күрә бүген Аллаһы боерса, бөтенебез дә бәхетле булсак иде дип кул чабыйк әле. Әлбәттә, дуслар, чын күңелдән уңышлар сезгә. Җиңел икән уңышлар теләргә үзеңдә билет булмагач. Чынлап та шулай. Дуслар, сез әзерме? Вы готовы, друзья? Не слышу! Эй, балалар тырыша! Аларда да билет юк, шуңа күрә алар да без дә кычкырабыз бүген. Итак, сейчас нужно будет поднять обе руки наверх. Покажи, пожалуйста, всем, что у тебя руки чистые, да, все, обе. Ага, Ну всё. что ж. Сейчас нужно будет закрыть глаза, ладно? Засовываем руку туда и Подождите, достаем подождите, один только билет, Подождите, пожалуйста. Крутить будем еще? Мы уже барабан? Крутили, уже все, мне отлепил бу якка Айгуль ярты сәгать тырыштым. Җәмәгать, крутить итәбезме тагын? Да или нет? Объявляется голосование. Наблюдатели, все нормально? Нет. Все нормально. Берсе крутим, ди бер кеше. Не крутим, ди. Нет. Крутим. Крутим. Бая монда да крутим. Крутим диләр, поэтому. Крутим. Жалко, Эй, жалко, крутим. Что ли? Крутите. Давай. Оттягиваем момент. Дуслар, аннан аптека карадым, аптека бар. Кемгә кирәк, барып килегез пока. Валидол китерегез әле. Ну что ж, Булдымы? Булды. Еще. Инде хәр миңа ошап китте. Мин дә ярдәм иткән булыйм әле шушылай, шакып булса да. Булдымы? Тахир, по-русски или по-татарски понимаешь лучше? По-русски понимаешь, хорошо. Объясняю. Сейчас Туда не смотрим. Просто суем туда ручку, мешаем и достаем, не торопясь, достаем один билет. Достаем и поднимаем наверх. Наверх поднимаем. И показываем мне. Я у тебя этот билет уже брать не буду. Понятно? Поднимаешь наверх. Әй, төшерәбез, төшерәбез, җәмәгать. Берүк борчылма. Машинагыз эләгеп кала күрмәсен өскә. Зинһар өчен. Айгөл, шутка түгел ул. Юк, шутка түгел, мин шуңа әйтәм бит. Үзем каушыйм. Булдымы? Яп. Яп, башла матур итеп. Тагын әйләндерәбез. Әйләндермибез, бер кул чабабыз. Ну что ж, друзья, Тахир, ты готов? Друзья, вы готовы? Поехали! Открываем! И достаем. Засовываешь руку. Не торопись, не торопись. Помешай, Мешай, помешай, мешай, мешай, ага. Хорошо, мешай, мешай. Мешай, Тагир. Че И нам так ловишь уземга? один только билет. Один. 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 Ой, Поднимай Алла. наверх. Поднимай наверх. Держи. Наверх поднимай. Поднимай, Держи. поднимай. Менә ул, җәмәгать. Менә ул счастливый билет. Вот здесь автомобиль, друзья. Алай түгел. Автомобиль! Ай, Аллам. Үзем дә Миңа теге мыек кына җитешми. Якубович булырга. Дорогие друзья, Итак, кем ала бу картаны хәзер? Күрәсезме, җәмәгать? Юк, ди. Мин дә күрмим әле хәтта. Менә сез алыгыз Тахир, әле, өскә пожалуйста. күтәр, өскә күтәр. Юк, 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 нет, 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 ни в коем случае. А, Ты что? кулдан гына. Конечно, даже я не беру. Ты что? Итак, первый номер билета. Тахир, покажи. Номер 1. Номер 1. Номер 1. Первая цифра 1. Ярты халык кайтып китте. Юк инде, әлбәттә, бүген бездә иң зур йолдызыбыз Айдар Галимов сезнең белән шатлыгы белән бүлешә, дуслар. Әле Ләйлә белән Рөстәмне дә күрәчәкбез. Ай, безнең иң яраткан артистлар бүген, Кемдә дуслар. бер саны бар? Беренчесе кемдә бер? У кого? Первое число 1. Мы уже вас поздравляем! Вы уже близки! Итак, Итак. следующий номер. Номер 4. Номер 4. Следующая цифра. Төрле возгласлар. Кемдер о, ди, кемдер о. Итак. Бездән тормый, дуслар. Фахретдин, озак придется так постоять еще. Значит, у нас первые две цифры 1 и 4. 14. Бармы шундыйлар. Кул күтәрегез әле. Вы стали еще ближе, друзья, к автомобилю. Якынрак килә башласагыз да ярыйсыз. Ну что ж, готовы? Озвучиваем третью цифру. Следующая цифра. Цифра 7. 7. Есть такие? Есть, У есть. кого 7? Поднимите руки, пожалуйста. У нас получается первые три цифры это 147. Или же 14,7. Есть такие? Ой, хопзы, кулын күтәрә. Бер генә цифра хәзер решает, друзья. Только одна цифра решает. Отделяет от автомобиля. От компании МГАЗ. Как волнительно, а? Как волнительно, друзья. Итак, ну что ж, дамы и господа. Тагы бер карыйм әле. 14,7. Ну и Крайняя цифра. Друзья, готовы? Нет, не слышу. Готовы? Айгөл, әйдә инде, сүгенә башлыйлар хәзер. Ух! Димәк, беренче сан 1. Икенче сан 4. Өченчесе 7. 47%. Хәзер шушылар арасыннан, шу 10 кешенең арасыннан берсе автомобильле була. Ну что ж. Итак. Итак, друзья. Беренче цифра 1. Вторая цифра 4. Третья Третья 7. 7. И четвертая. И обладатель. обладателем автомобиля от компании «МГАЗ» становится счастливый обладатель билета, у которого четвертая цифра 5! Кемдер егылды? Моя бармы? 14,75! 14,75! Битенә сугыгыз әле, кем егылды? Без көтәбез. Кул күренми. 14,75. Әллә юк? Әллә ушын югалттымы? Барса куана теге, бәлки еще раз разыграем. Итак, Итак, мы озвучиваем еще Еще раз раз. цифру 14,75. Без сезне сәхнәгә чакырабыз. Юк, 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 ерак китмәс. Алга, Иң алга, беренче алга, билетны алга. күрсәтегез Иң әле, шул беренче билетны счастливый. күрсәтегез. Миңа түгел, менә бу апага. 14,75. Дөресме? Менә монысын карагыз әле үзегез тоже. Дөрес. Монысын менә карагыз тоже. Монысын да каратыйк әле. Бирегез әле. Зинһар өчен. Посмотри, пожалуйста, друг мой. Совпадает? Есть? Правильно? Все верно! Все правильно, да. Поздравляем! Итак, еще раз. Наблюдатели, все нормально, все правильно, все верно. Замечание бармы? Замечаний нет? Спасибо вам огромное, спасибо большое. Ну что ж, Аплодисменты нашим счастливому обладателю автомобиля. Исемегез монда язылганны мин сездән сорарга тиешмен. Исемегез ничек? Венер. Венер, фамилиягез Ахмадуллинмы? Венер әфәнде, без сезне котлыйбыз чын күңелдән. МГАЗ компаниясеннән автомобиль отуыгыз белән чын күңелдән, чын йөрәктән котлыйбыз! Алкышлар, дуслар! Һәм инде әлбәттә менә безнең егеткә дә зур рәхмәт әйтәбез. Башта без Уенчык. Таһирны озатырбыз. Һәм инде әлбәттә, менә бу малай сезгә әлбәттә бүген бәхетне өеп бирде. Ул Бер малай круг булмаса. кататься итерсез инде. Бәлки башка бүләкләр дә сездәндер. Менә бергә фотога төшерергә төшегез әле. Давайте, спустись, да. Исеме Таһир. Таһир. Венер әфәнде, әйдәгез алгарак. Элек Таһир Зухра иде, хәзер менә Таһир и Венер. Ну что ж, друзья, Спасибо тебе, дорогой. мы вручаем ключи от автомобиля «Лада Гранта» от компании Таһир, «МГАЗ». Таһир. Вручаем ключи. Итак, ключи от компании МГАЗ. Автомобиль «Лада Гранта». Новая. Недавно только купленная. Автосалон Дүртөйле Авто. Таһир абый диясе, Венер абый, ышанасызмы, бу машина сезнеке? Әле пока ышанып бетмәдем. Пока ышанып бетмәдем ди. Да. А А, супруга? супруга. Әйдәгез, менегез Поднимайтесь, монда, без сезне поднимайтесь. көтеп калабыз монда. Сезнең ничек кәефләр? Менә, дуслар, ничек инде нәрсә булсын? Монда сүзләр бар менә, монда шок.